Qaynar hit, Bulgar radiosunda. Qaynar hit, Bulgar radiosunda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр моң яратучы дуслар. Иң кайнар җырлардан торган хитлар парадын башлар вакыт. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында мин, Ләйсән Гарифуллина булачакмын. Татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларына, июль айның иң текә 10 җырына күчкәнче, әйдәгез дуслар, иң яраткан җырларга тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерим. Һәр бер җырның үзенең телефон номеры бар. Җыр барышында һәм шулай ук тапшыру барышында сез әлеге номерларны үй телефоннарынан җыеп тавыш бирә аласыз. Бер шылтырату, бер тавыш. Әгәр дә инде теге яки бу җырчы сезгә аеруча да ошый икән һәм сез теге яки бу җырның җиңүче булуын телисезгән, бер генә шылтырату белән шикләнеп калмагыз. Кадерле дуслар, инде узган атнада кайнар хит исемен сез Рузилә Хәйретдинова башкаруындагы Көтәм исемле җырына биргән идегез. Рузилә теге атнада гына 3000-гә якын тавышы җыйды. Димәк, Болгар радиосы милли музыка премиясенә тагын бер адым якынайды дисәм, бер дә ялгыш булмас. Бу уңышын кабатлый алса, димәк, премия аныкы дигән сүз. Минем уйлавымча, Рузилә, әгәр дә бу премиядә катнашса, аңа иң стильле башкаручы номинациясе туры килер иде. Ләкин Рузилә үзе башкачарак уйлый. Мин премиядә катнашсам, минем иң маңлы җырчы номинациясендә җиңәсем килер иде. Мин бик бәхетле булыр идем дип сөйләде ул безгә. Дуслар, димәк, инде Рузиләнең бәхете сезнең кулда дисәм, бер дә ялгышмам. Көтәм җырына тавышлар көтәбез. Nazlarının kuşağı, bәхетле үткәнне сагына. Бәхетле таңнарга, безнең хыялларга, ашкына машыгып талпына. Үткәннең тавышы, аккошлар җырында, булыр монында ишетә. Өметләр өзелми,
Сезгәнсездер, күргәнсездер, татар эстрадасында яңа челлендж, ягъни ярыш башланды. Күп кенә җырчыларыбыз туып үскән якларында сабан туйлар, авыл көннәре оештыра башлады. Инде Рауль Галиев та әлеге челленджда катнашырга булган. Шулай итеп бүген Татарстанның атказанган артисты Рауль Галиев Азнакай районы Камышлыкүл авылында үзенең иҗатташ дусларын чакырып сабан туе оештырырга булган. Әлбәттә, без аңа бу эштә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Әлегә бу бәйрәмгә чыгып киткәнче, әйдәгез әле бергәләшеп, дәррәү кубып Рауль Галиевның җырына тавышлар юлыйк. Ташлама мине, ташлама, гел минем жаннарымда уян, актык көннәремә кадәр. Ташлама мине, хыян, ташлама мине, хыян. Ташлама мине, ташлама, ышандырып син мине, егет, мәңге күзләрем йомганчы. Ташлама мине, ташлама мине. Рәхәт бит син барлыкны тоюн, йөрәккә йонсын кат типкәнче. Ташлама мине, сөйем, ташлама мине, сөйем. Ташлама мине, ташлама, гел тур сафлыгыңны чәчеп, соңгы сулышыма кадәр. Ташлама мине, яшьлек, ташлама мине, яшьлек. Ташлама мине, яшьлек. Алга таба дәвам итәбез, кадерле дуслар. Болгар радиосы ТНВ каналы белән һәр даим хәрәкәттә.
Инде бу атнаның пәнҗешәмбесендәгенә дә без Апас районында булып кайттык. Апас районының халкы, андагы сый-хөрмәт, андагы табигать бер сүз белән генә әйтеп бетергә мөмкин түгел. Гомумән тулы бер тапшыру багышларга булыр иде. Кыскасы, Апас халкына сый-хөрмәте, ачык йөзе һәм менә шундый шәп итеп безне кунак иткәннәр өчен аерым зур рәхмәт әйтәсе килә. Соңгысы булмасын. Инде әлеге бәйрәмгә килүчеләр белә, безнең алып баручыбыз Гөлназ Фәйзрахманова кайнар хитта катнашучы Лилия Хайруллина белән бергәләшеп утрау җырына дуэт башкарды. Һәм әлеге җыр тагын да күбрәк тавышлар менә шушы чыгыш аша алып килер дип ышанабыз, чөнки бу чыгыш бик тә ошады дисәм, бер дә ялгыш булмас. Моны инде без Instagram битләрендә дә күреп беләбез. Хәзер без җырга күчәбез, дуслар, дулкыннарыбызда һәм безнең эфирыбызда утрау җыры тыңлыйк һәм тавышлар ялыйк.
Мин сезнең исегезгә төшерәм, без турыдан-туры эфирда эшләйбез, дуслар, һәм бу минутларга без инде 3 җырчының җырын тыңлап уздык. Аларга тавышлар килә бирә, һәм инде бүгенге җырчыларыбыз кайсы баскычларда урнаштырлар, монысын тагын санаулы минутлардан белә алачакбыз. Буйдак Хәкимнең йөргән кызы бармы? Бу сорау күп кызларның күңелен кытыклый дисәм, бер дә ялгыш булмас. Хәким социаль челтәрләрдә үзенең шәхси тормышы, яраткан шөгыльләре турында бер нәрсә дә куймый. Бары тик иҗат, кызыклы очрашулар һәм концерттан өзекләр генә. Хәким эстрадада инде 3 ел, шуңа күрә без кайнар хит тапшыру өчен махсус берничә факт әзерләдек. Хәким Мулла кушкан чын исеме. Бик чәй эчәргә ярата икән. Һәм гомумән чәй ясауның барлык тәртипләрен, йолаларын ныклап торып өйрәнгән. Ә буш вакытта ул бассейнда йөзәргә ярата. Хәкимнең кызы бармы, юкмы дигән сорау шулай да ачык булып кала бирә. Шуңа күрә кызлар, кыюрак булыгыз. Бәлки сезнең дә шансларыгыз бардыр. Ә бүгенгә без иң беренче чиратта кызлардан күп иттереп тавышлар көтәбез. Без алга таба дәвам итәбез, дуслар. Чираттагы җырчыбыз Рената Тей. Рената Тей кебек үз-үзенең чыгышларына аеруча ныклап торып әзерләнүче һәм гомумән үзенә бик тәнкыйть күзлеге аша караучы җырчылар бик сирәктер. Һәр бер чыгышыннан соң ул тулы бер анализ ясый, кайда нәрсә әйткән, нинди хәрәкәтләр ясаган, бәлки каядыр дөрес хәрәкәт ясамагандыр. Кыскасы менә шушыларны анализлап, тагын бер кат күз уңыннан кичерүе турында
турында ул безгә дә сөйләде. Һәм гомумән соңгы вакытларда Рената Тей үзендә игътибарсызлык очраклары сизә башлаган. Мәсәлән, якыннары, туганнары, дуслары аңа нәрсәдер сөйли, ә ул аларны тыңламый, үзенең уйларында чумып йөри. Кайнар хиттән сиңа киңәш, Рената. Сиңа ял кирәк, баш миеңне ял итер. Һәм инде менә шушындый матур җәйге көннәрдә рәхәтләндереп ял итсәң, миңа калса, сиңа да, башыңа да, күңелеңә дә һәм хәтта иҗатыңа да яхшырак булыр дисәм, бер дә ялгыш булмас. Хәер, дуслар, инде Рената Тей ял итә торсын, ә без аны сөендереп, күп иттереп кайнар тавышлар юлыйк әле.
Сіз қайнар жырлардан тұрған хитлар парадын қарайсыз, достар. Біз енді бірнеше жырны тыңлап уздық. Әйдәгіз әлі бірінші болып, кімнәр бірінші басқышқа басты екен, шуларны текшіріп қарайық, һәм гомумән таблицаға көз салабыз. Һәм сіз көрәсіз, біздің бірінші орынға ипләп кенә 2836 тауыш белән Рузилә Хәйретдинова урнашты. Икенче орында безнең әлегә Айдар Рәқипов бара, һәм өченче орында утрау җыры белән Лилия Хәйруллина 390 тауыш килеп ирешкән бу минутларга аның исеменә. Әлбәттә, бу әле соңгы нәтиҗәләр түгел, барысы да алда һәм беренче урынга да башка җырчы менә ала. Монысы без исегезгә төшерәбез, бары тик сездән тора. Авылдашым, тавыш бир. Бу атнада біз Әлки районы Базарлы Мата халкын активрак булырга чакырабыз. Бу юлы инде июль айында сезнең авылдашыгыз, райондашыгыз Ринас Шихапов катнаша. Шомыр чәчәк атканда исемле җыр инде номинант була алырмы? Гомумән, Ринас кайнар хитта катнашуын зур дәрәҗә итеп кабул итә. Ә менә тагы дәрәҗәлерәк Болгар радиосының милли музыка премиясе номинанты ул була алырмы, юкмы? Монысын инде вакыт күрсәтер. Әлегә әйдәгез, тавышлар юллык, җырын тыңлыйк. Әлки районы халкы сездән тавышлар көтәбез. Ишеттегезме? Авылга фельдшер киләде бит. Әйләнешә килеп киттеләр. Киләләр дә китәләр. Туктале, монысы укыгандай, яшь өйрәнмәгәндәй. Шәһәр кешесе нишләп торсын монда? Китәр. Тормый, безнең алдыга китәр. Шамыр чәчәк атканда, язгы матур чакларда, йөрәкләргә дәрт төстәлер, сызылып таңын аратканда. Шамыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парылап вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Гармун тартканда, яшьлек дәрте ташканда, бәхетле парлар кушыла, шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парлап вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда.
Әлкилер, Ринат Шихапов сезнең авылдашыгыз, райондашыгыз дигән идем. Бу минутларга аңа нибары 30-га якын тавыш кына килде. 30 минут дәвамында, бәлки инде әле тагын да сез аның исеменә күп итеп тавышлар юлларсыз дип ышанып, өметләнеп калабыз. Дуслар, без җырчылар турында күп нәрсә беләбез һәм сезгә дә сөйлибез. Кайнар хитта катнашучы Рәниф Вахитов тормышы турында тамашачы бик аз белә. Чөнки ул кайда йөргәнен, нәрсә белән шөгыльләнгәнен, кемнәр белән очрашканын, кайда ничә җиләк җыйганын социаль челтәрләргә куеп бармый. Әмма шулай да шуны әйтә алабыз, Рәнифнең җәе бик эссе уза. Ул Кукмара районында йорт сала башлаган. Әйе, дуслар, кайнар хитта менә шундый эшче егетләр генә җыелган дисәм, бердә ялгыш булмас. Әле кайчан гына без сезгә Раул Галиевнең йорт сала башлавын ишетеп, сезгә хәбәр иткән идем. Хәзер инде Рәниф Вахитов та нәкъ менә шушы эшкә керешкән. Бик катлаулы, бик авыр эш. Әлбәттә, без аңа җиңеллек һәм уңышлар теләп калабыз. Ә безнең проектта исә Рәниф Вахитовка уңыш елмаермы? Карап карыйк. Ишеттеңме яңалык? Нинди? Безнең театрга Вахитов үзе спектакль куярга килә. Кит инде, булмас. Чынлап, директор үзе әйтте. Яннарыңа ұша йөрәккәем булмый тыты сиңа ашкана. Янам кайнар хисләр ташканында эретердәй салкын ташнада. Минем сине кочагыма алып югаласым килә бер тында. Җаным белән тартып алыр булам. Син еракта, миңа якында. Табыласы килә аннан бары, синең белән сөю илендә. Үз-үземә тәүбә итәм шунда. Җитте сиңа йөрәк, инде диләрмә. Минем сине кочагыма алып югаласым килә бер тында. Җаным белән тартып алыр булам. Син еракта, миңа якында. Минем сине кочагыма алып югаласым килә бер тында. Җаным белән тартып алыр булам. Син еракта, миңа якында. Тар вакыт безнең яратуда, туктар җырларыннан кошлары. Мин бәхеттән мең исерер идем,
kışıya alsam kuşlarım benim seni kuşağıma alıp yuvalasın yine bir tında şanım bilet tartıp alır bular sen yırakta mina yakında benim seni kuşağıma alıp yuvalasın yine bir tında şanım bilet tartıp alır bular sen yırakta mina yakında sen yırakta mina Бу көннәрдә Кукмара районында йыр төзеп ятучы Рәни Вахитов бу минутларга 40-ка якын тавыш җыйды. Дуслар, сездән тавышларны тагы да күбрәк көтеп калабыз. Без турдан-туры эфирда эшлибез, дуслар, шуңа күрә кайнар хитта теге яки бу җыр сезгә ошый икән, күп итеп тавышлар бирүегезне сорап калабыз һәм теге яки бу җырны беренчелеккә чыгарасыгыз килсә, бер шылтырату белән генә шикләнеп калмагыз. Бу атнада Instagram шелтәре рус һәм татар эстрадасының җырчыларының картлык фотолары белән тулды. Смартфоннар тәкъдим иткән җайланма белән бары тик кайнар хитта катнашучы Мурат Гайсин гына кулланмый калды. Без моның сәбәпләрен Муратның үзеннән сорадык. Минем картлык көннәремне Instagramда түгел, сәхнәдә тере килеш күрерсез дип җавап бирде безгә Мурат. Икенчедән Мурат эт чаба дип, бет чаба торган кешеләрдән түгел, кеше артыннан кабатлыйсым килмәде дип тә җавап бирде. Дөрес эшлисең, Мурат, үзең булып кал. Ә инде без бөтен дөнья чәчәкләре исемле җырын тагын бер кат тыңлап, аңа тавышларны юлдыйк әле. Чөнки нәкъ менә шул җыр бу айда кайнар хит булырга дәгъва кыла. Ağaçlar dalıp yıkılağanıda min aşığam tezrek yanına Sin dağında güzellerek bugün tılsımlı ay nuru uğdığında Bütün dünya şeşekleri Bulla gidermin sina Şeşeklerden matur üze Yılmaşı şeşekleri Gülle gidermin sina Şeşeklerden matur üze Yılbaşı indi mina Süyü bilen minem kebek sinde gümürge Bütün dünya şeşekleri Bulla gidermin sina Şeşeklerden matur üze Yılbaşı indi mina Bütün dünya şeşekleri Bulla gidermin sina Şeşeklerden matur üze
şeşeklere Bulle gitarımın sina Şeşeklerden matur rüze Yılbaşı indi mina Bütün dünya şeşeklere Bulle gitarımın sina Şeşeklerden matur rüze Yılbaşı indi mina Şeşeklerden matur rüze Yılbaşı indi mina Кадерле дуслар, без тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Шулай да бары тик 15 кенә минут калып бара. Әйдәгез әле тагын бер кат турнир таблицасына күз салыйк. Һәм күрәбез, Рүзлә Хәйретдинова инде 4000-нән артык тавыш җыя алды. Икенче урында Айдар Рәкыйпов күренә. Өченче урында шулай ук 534 тавыш белән Лилия Хәйруллина. Алга таба дәвам итәбез, дуслар. Чираттагы җырчыбызның җәе чын мәгънәсендә җырлап уза. Бу атнада гына ул ачык һавада оештырылган 3 концертта чыгыш ясаган. Мин бу очрашуларга бик теләп барам дип язып куйган ул үзенең Instagram битендә. Комментарийларда шактый һәм инде үз авылларына чакыручылар да бик күп. Айдар исә әлбәттә инде бу комментарийларга әлегә бер нәрсә дә җавап бирмәгән. Әгәр дә сезнең аның Казандагы чыгышын күрәсегез килсә, 30 августта узачак бәйрәмгә билетлар сатып алырга ашыгыз. 30 август көнне Пирамида концертлар залында Болгар радиосы сезгә искиткеч матур бәйрәм тәкъдим итәчәк. Татар эстрадасының иң якты йолдызлары, иң популяр җырлары белән сезнең каршыда чыгыш ясар. Яшь чикләве 6+, башлана кичке 18 сәгатьтә. Рәхим итегез, дуслар, килми калмагыз. Ә инде Айдарның нинди җырлавын сез теләр идегез, безгә языгыз. Ә әлегә аның "Син минем теләгем" исемле җырына тавышлар юллагыз.
17:37 Айдар Рақипов бу минутларда нәкъ менә шуның хәтле тавышы җиде. Тагын 10 минут дәвамында тагын да күбрәк тавышлар ирештерә аласыз. Әлегә ул 2нче урында, кем белә, бәлки әле 1нче урынга да менеп җитә алыр. Моның өчен аңа тагын 4000гә якын тавыш кирәк. Дуслар, булдыра алабызмы? Алга таба дәвам итик әле, дуслар. Һәм инде соңгы җырчыбызга күчәр вакыт килеп җитте. Әминә Галимованың да атнасы бик эшлекле уза икән. Бу атнада ул 2нче клибын төшереп йөри. Ә менә Кайнар хитта катнашучы Син җырының клибын ул үзе сценарий язып, үзе төшергә булган һәм матур әкиятләрдәге кебек, әлбәттә инде монда да шуңа хәтле әкият алымнары алынган дисәм, бер дә ялгыш булмас. Менә шушындый зур Казан каласында әлбәттә инде үзеңнең тиң ярыңны эзләп табу бик җиңелләрдән түгел. Клип нәкъ менә шул хакта, дуслар, һәм әйткәнемчә, инде клип бик яхшы төгәлләнә һәм кызчык үзенең теләгенә ирешә. Бу минутларда Син исемле җырнам тавышлар көтеп калабыз һәм күпме тавыш бирерсез, нинди бәя булыр, карап карыйк. Баса күңелемне уйланам бәгъренә шуңа. Бәхетлеме мин бу тормышта, ниләр көтим язмыштан. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Синең белән мине бәхетле, син күңелем кояшы. Сихрләде гашыйк итә күзләреңнең карашы. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Күсәктә язмыштан җиңел юл авырлыклар. Син дип типкәч йөрәккәем, барсын да җиңеп чыгар. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дә мине яратасың, җырым йөрәктә. Гомерлеккә синең белән җаным булырбыз бергә. Бер-беребезне хөрмәт итеп, саклап яшик бу җирдә. Шулай
Хәйрәтле дуслар, кайнар җырларның бөтенесендә без бергәләшеп тыңлап уздык һәм сездән дә кайнар тавышлар әлегә килә тора иде, ләкин инде безнең вакытыбыз кызганычка каршы шикле һәм бүгенгә бушлай тавыш бируне туктатабыз, дуслар, һәм инде тагын санаулы минутлардан нәтиҗәләр ясарбыз. Беренче урындыга кем эләкте соң? Гүзәлия микән, Рузилә микән, бәлки Айдардыр, бәлки инде Рауил Галиевтер. Кыскасын барысын да сөйләрмен, тик соңрак әлегә рекламага тукталып үтик. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кадерле дуслар, сез кайнар хит тапшыруын карыйсыз, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Һәм инде нәкъ менә шушы минутларда сезнең тавышларга нигезләнеп, без нәтиҗәләр ясарга әзер. Турнир таблицасына күз салабыз һәм сез күрәсез, 3нче урында 659 тавыш белән Лилия Хәйруллина, 2нче урында Айдар Рәкыйпов һәм 3нче урында, юк, бу беренче була инде. Беренче урында котлыйбыз 5000-нән артык тавыш белән Рузилә Хәйретдинова. Бу атнада да ул кайнар хит җыры исеменә лаек һәм инде әлбәттә без чын күңелдән Рузиләне тәбрик итәбез менә шушындый зур уңышы белән. Тагын 2 атнадан инде ай нәтиҗәләре дә булачак. Барысы да гадел һәм кем җиңәчәге бары тик сездән тора. Кадерле дуслар, сабан туйлары гөрләп узды. Авыл көннәре әле гөрли, шулай кичке уеннар да оештыралар. Болгар радиосы ТНВ каналы белән берлектә чираттагы чарага әзерләнә. Ул да булса веломарафон. Кайда ничек узачагы турында без әле алга таба сезгә сөйләрбез. Һәм тагын бер бик зур чара, әлбәттә инде ул 30 август көнне узачак зур бәйрәм концерты. Болгар радиосы Татарстан Республикасы көнендә пирамида концертлар залында зур матур бәйрәм оештыруны матур традициягә кертеп җибәрде. Һәм инде бу юлы да без бу традициядән тайпылмыйбыз һәм әлбәттә сезне, кадерле тамашачыларыбыз, башкала кунаклары, казандыларны бу матур чарага көтеп калабыз. Яшьчекләве 6+ башлана кичке сәгать 6-да рәхим итеп килерсез дип ышанып, өметләнеп калабыз. Бүгенгә менә шулар иде, безнең тапшырубыз ахырына якынлашты. Җырмың дәрьясыннан аерылмагыз, дуслар. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә.